Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бүген безнең тәҗвид дәресе Менә әгәр дә җәмәгать сез тәҗвид китабын алып карасагыз, ул тәҗвид китабында безнең гадәти э, тәҗвид китапларында ул кагыйдә юк. Ул кагыйдә юк. Э, менә бу кагыйдәгә игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Ул кагыйдә атала Ның исеме Ишмәм, Ишмәм дип атала. Ишмәм. Ишмәм яки Ар-Раум. Ишмәм яки Ар-Раум. Әй, Ар-Раум. Ишмәм яки Ар-Раум. Менә мин аны хәзер язып куйым әле шушында. Ишмәм. Ишмәм. Яки варраум. Вә дигән сүз инде монда һәм дигән сүз. Ике төрле уку. Ике төрле уку. Ишмәм яки һәм раум. Ягъни ике төрле уку килә монда. Һәм монда игътибарыныгызны юнәлтәсем килә Йосыф сүрәсенең Йосыф сүрәсенең 11 аяте. Йосыф сүрәсе Йосыф сүрәсе 11 аят. 11 аят. 11 аят. Монда нәрсәне белергә кирәк безгә? Менә әгәр дә укып карасак, менә сез ачтыгыз бит инде, әйме? Менә Йосыф сүрәсенең 11 аяты. Карап барыгыз. Калу я әбәнә мә ләкә лә тәмәннә дигән, әйме? Астына сызганмы? Астына сызган. Монда, димәк, кагыйдә бар. Кагыйдә бар һәм монда нун өстендә бер ромбик бар, әйме? Бармы китапларыгызда? Әйе, түгәрәк. Ярар, әй, ул ул инде э, бер шундый значок, шулаймы? Әйе, ромбик кайберләрдә ромбик куелган, кайберләрдә түгәрәк куйган, әйме? Монда димәк, шушындый менә бу кагыйдә бар дигән сүз, ишмәм дигән кагыйдә бар. Без аны менә әгәр дә монда язылганча укысак, Лә тәэмәннә дигән, әйме? Лә тәэмәннә. Ләкин ул алай укылмый, ул алай укылмый. Әгәр алай укылса, анда инде астына сызык сызып, ишарә куймаган булырлар иде. Димәк, монда кагыйдә бар. Ничек укырга соң монда? Ничек укырга? Лә Лә. Монда игътибарыгызны юнәлтегез. Лә тәмәннә. Лә тәмәннә. Яшел белән яздым, күренәме? Лә тәмәннә. Бу монда менә Коръәндә язылганча. Әлегә бөтен э, ручкаларыгызны куеп, монда карагыз. Монда карагыз хәзер. Язырсыз аннарсын. Яңадан әйтәм, Коръәндә шулай язылган. Лә тәэмәннә. Бу инде э, Юсуф пәйгамбәрнең абыйлары Әтиләренә мөрәҗәгать итә, Я әбәнә, мә ләкә лә тәэмәннә. Әй әтиебез, ни өчен син безгә ышанып бетмисең, ягъни ник ышанмыйсың? Йосыфны сорыйлар бит инде, алып чыгып китәргә дә, аннан соң берәр нәрсә эшләтергә дип, коега салырга. Шушындый э, аларның планнары, мәкерле планнары була. Менә шулай дип әйтәләр алар. Лә тәэмәннә, ни өчен син безгә ышанмыйсың? Безгә ышанып тапшыра алмыйсың Йосыфны, дип әйтәләр. Менә бу чынлыкта, чынлыкта ул әйтелергә тиешле болай. Лә тә ә тә мә ну нә. Тәэмәнүнә дип әйтелергә тиешле. Һәм без аны шушылай иттереп укыйбыз да. Монда нинди ике н бар әй бит, ике нун. Ике нун. Без Коръәндә күрәбез, ике нун урынына бер генә нун калдырганнар да һәм тәшдид куйганнар, шулаймы? Һәм без аны Менә шушы ике нунны бергә тоташтырганнар да ул була. Идгам була бит инде. Бер хәреф икенче хәрефне йота. Бу идгам була. Менә моны уку, менә бу сүзне уку ике төрле рәвештә. Берсе аның ишмәм, икенчесе раум, ар-раум. Ишмәм була ничек? Менә хәзер менә шушы нун хәрефен әйткән вакытта, нун хәрефен әйткән вакытта иренне түгәрәкләп кушып у хәрефен әйтәбез. У хәрефен. Карагыз. Лә тәмәнүнә, лә тәмәннә дип әйтәбез. Карагыз. Тагы бер кат. Лә тәмәннә. Баштан нун хәрефен әйтәбез дә берсен, әйме? Икенчесе дамма белән килә бит инде, әйме? Тәмә нунә. Менә бу нун хәрефенең даммәсен ахырдан әйтәбез. Н хәрефен әйтеп торабыз да тәмәннә. Күрәсезме? Тәмәннә. Тәмәннә. Башта н хәрефен әйтәбез, аннары уны әйтәбез. Тәмәннә. Аңлашыламы? Баштан н нун хәрефен тотып торабыз да Тәэмәннә дип, у, у, уны чыгарабыз ирнебез белән. Аңлашыламы? Тәэмәннә. Бусы була ишмәмнең беренчесе. Ишмәм беренче рәвеше, уку рәвеше. Икенчесе була нунны әйткән вакытта, нунны әйткән вакытта. Шунда ук у ясыйбыз. Карагыз. Мә ләкә лә тәэмәннә. Сразу н хәрефен әйткән вакытта уны әйтәбез. Сразу ирнебезне түгәрәклибез дә. Тәэмәннә. Әйе, тәэмәннә. Яки беренчесе, беренчесе тәэмәннә. Баштан нун хәрефен әйтәбез дә, тотып торабыз да, аннары уны әйтәбез, әйме? Тәэмәннә. Икенчесе Тәэмәннә сразу. Шунда ук н хәрефен, нун хәрефен әйткән вакытта, шунда ук уны әйтәбез. Аңлашыламы? Бу булды нәрсә ишмәм. Исегездә калдымы, юкмы? Ишмәм дип атала. Ягъни иренне йомып әйтәбез, шушылай иттереп. Тагы бер кат әйтәм, ишмәмнең кагыйдәсенең беренчесе, баштан нун хәрефен әйтәбез дә, аннары соң иренне түгәрәкләп у-ны, у дам, даммәне чыгарабыз. Тәэмән, тәэмәннә. Аңлашыламы? Юк, юк, баштан н карагыз. Тәмәннә. Баштан н хәрефен әйтәбез. Аннары иренне түгәрәкләп әйтәбез. Тәмәннә. Икенчесе тәмәннә. Сразу нун белән ун әйтәбез. Әйе. Ансын инде иншалла, ләкин барыбер инде аны укытучы белән әйттереп-әйттереп өйрәнергә кирәк. Бусы булды бер. Раум дигәне нәрсә? Раум. Бусы менә болай укыла. Тәэмәнүнә дип укыла. Әй, алай укыла икенчесе дә, икенче төре дә бар. Тәэмәнүнә. Ә, юк, аны да дөрес әйтә белергә кирәк барыбер. Тәэмәнүнә. Анда, анда бит әле моның болай укыр өчен анда алай язмаган була. Анда алай язмаган була. Казан басмасында шулай язган. Ә, Казан басмасында шулай язганмы? Ә. Менә, димәк, менә бу ике төрле рәвештә уку. Әгәр дә инде менә болай укысагыз инде, бу, димәк, тәҗвид кагыйдәсе белән инде матурлап, шушындый җиренә җиткереп укуга керә инде бу. Беренчесе тагы бер кат әйтәм, тәмәннә. Икенчесе тәмәннә. Сразу Н хәрефеннән Н хәрефен әйткән вакытта, нунны әйткән вакытта, шунда ук уны әйтәбез. Беренчесендә башта Н, нун хәрефен әйтеп торабыз да, аннары уга күчәбез. Тәмәннә. Ул инде тыңлап торучыга әллә нәрсә аерылмый да, ләкин ул укучы өчен кирәк инде. Китапта язганча укысак, дөрес булмый да. Китапта язганча укысагыз, ул тәҗвид кагыйдәсен үтәмәгән буласыз инде монда. Менә шушындый монда сезгә шушындый э, бүген тәҗвид кагыйдәсе буенча менә шундый мәсьәлә. Моны инде өйрәнергә кирәк, җәмәгать. Менә, менә укып карыйбыз. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون Икенче төрле укыйбыз. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون Равым белән укыйбыз. Калу я абана ма лака ла та'мануна аля Юсуф ва инна лаху ланасихун. Аның мәгънәсе нәрсә булды инде? Йосыфның туганнары әйткәннәр, әйт, калу әйттеләр ди, я әбәнә, эй безнең әтиебез, мә ләкә, нәрсә булды сиңа, лә тәмәнуна, яки лә тәмәннә, яки лә тәмәннә, ни өчен син безгә ышанмыйсың, Йосыфны тапшырырга безгә? Без моның белән бергә алып чыгып китәргә ни өчен ышанмыйсың? Ва инна лаху ланасихун. Дөреслектә без бит аңа эчкерсез хәлдә нәсихәт кылучылардан. Нәсихәт дигән сүз эчкерсезлек дигән сүз. Безнең эчебездә бернинди дә Кер юк анарга карата бер гел як күңелебез яхшылыкта дип әйтәләр инде. Ләкин дөресен әйтәләрме юкмы? Юк инде алдыйм. Әйе, шуңа күрә алдап әйтәләр. Менә бу аларның инде мәкерләре турында бу аят, җәмәгать. Монда инде без инде шулай ук мәгънәсе белән дә таныш булырга тиешлебез инде. Ләкин инде без бу Дәрестә нәрсә? Тәҗвид кагыйдәсен өйрәнәбез шушылай иттереп, ничек укырга. Аллаһ субханаху ва тәгалә хәерле, файдалы гыйлемнәр бирсен барыбызга да.